Хайырлы кич, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал. Чыгарылышны тарихи вакыйгаларны барлаудан башлыйбыз. 1996 елның 27 мартында Нидерландның Гаага шәһәрендә каршылыктан аңлашып эшләүгә дип аталган түгәрәк өстәл утырышы ачылган. Анда ул вакыттагы Татарстан президенты Минтимер Шәймиевның да катнашуы мәгълүм. Аның тәкъдимнәренә нигезләнеп, Чечнядагы хәл буенча меморандум кабул ителә. Татарстан үз тәҗрибәсеннән чыгып, федераль үзәк белән мөнәсәбәтләрне җайлау ысулын тәкъдим иткән. Ул соңыннан Татарстан моделе дигән исем ала һәм тарихка да кирип кала. Хәзер исә бүгенге яңалыкларга күчәбез. Әнкәйбезне сүннән алып кайткан, сүн суында юган иңелек. Шушы җыр мине популярлаштырды. Нәкъ шушы җырдан башланды. Бүген халык шагыйре Роберт Миннуллинның йөрәге тибүдән туктады. Бүгеннән башлап илдә барлык халыкара рейслар туктатылды. Казан аэропортында санитар контроль чараларын ничек катгыйландырдылар? Пассажирларны ничек тикшерәләр? Тулырак Руслан Сыдинов. Карантиндагылар коронавирустан саклану кагыйдәләрен үтиләрме? Разные категории лиц есть, те, которые, допустим, вообще не находятся на территории города. Түбән Камадагы рейд турында Илдар Сафиуллин. Квитанцияләрне идән түләү күпкә куркынычсызрак. Личный кабинетларына кирип, барлык үзләренә кирәк булган сорауларны чишә алалар. Татэнергосбыт халыктан мөрәҗәгатьләрне дистанцион рәвештә җибәрүне сорый. Аның ысулларын Вероника Ганәдинова белешеп кайтты. Җомга иртәсе кайгылы хәбәрдән башланды. Татар халкының сөекле улы, Татарстанның халык шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе Роберт Миннуллин 71 яшендә вафат булды. Балаларның яраткан шагыйре, лирик, әдип, күп популяр җырлар авторы, Габдулла Тукай премиясе Халыкара Андерсон исемендәге дипломга ия. Балалар һәм өлкәннәр өчен 3 дистәдән артык китап язган. Роберт Миннуллин республиканың иҗтимагый, сәяси тормышында да тирән эз калдырган шәхес. 24 ел Татарстан Дәүләт Советы депутаты була. Парламент рәисе урынбасары вазифасында эшли. Аның шигырьләрендә ничә буын тәрбияләнеп үсте. Шагыйрьнең иҗаты аналарга мәдхия булып тора. Әнкәмнең дугалары, әнкәй безне сүннән алып кайткан җырларын белмәгән татар кешесе бар микән? Ул үзе дә халык ихтирамын, укучы игътибарын сизеп гомер итте. Роберт Миннуллин соңгы елларда халкы белән Instagram аша аралашып яшәде. Аның 45 меңнән артык язылучысы бар иде. Шагыйрь аларны һәр иртә туган телебездә сәламләп, шигырьләре белән сөендереп торды. Иҗатында тормышыбыздагы иң актуаль мәсьәләләрне кулачлый алуы уйландыра, күңелләрне айкый. Инде беләм, бу тормышта усал булырга кирәк. Хәтта иң усалларга да мисал булырга кирәк. Тыйнакларга көн юк бездә, әрсез булырга кирәк. Шукынып китсен дөньясы, гамсыз булырга кирәк. Мөлаимлек кирәк түгел, кырыс булырга кирәк. Нишкә күңел белән авыр, кырыш булырга кирәк. Моңлыларга яшәү кыен, моңсыз булырга кирәк. Тизрәк байып калыр өчен кымсыз булырга кирәк. Бакыр булсаң да минбәрдә алтын булырга кирәк. Безнең халык шанау, балтун булырга кирәк. Кеше төсе яшим дисәң, карак булырга кирәк. Кирәк, ләкин азрак кына саграк булырга кирәк. Гомумән, шәп кешеләрдән ерак булырга кирәк. Иң әйбәте бу дөньяда дурак булырга кирәк. Ә мин дурак була алмадым. Бик аңлыйм, бик тә кирәк. Ләкин дурак булыр өчен баш җитмәй, акыл кимерәк.
Роберт Миннуллинның якыннары һәм туганнарының кайгысын Татарстан җитәкчелеге дә уртаклаша. Роберт Миннуллин бөтен дөньяга миллионлаган укучы күңелен яулаган каләм остасы иде. Ул 1000 еллык татар әдәбиятының матур гореф-гадәтләрен дәвам итүче милли шагыйрь, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе, искиткеч кеше турында хатирәләр һәр вакыт йөрәктә калыр диелә Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Әзгат Сәфәров һәм башка рәсми затлар һәм иҗат әһелләре имзалаган кайгынамәдә. Халык шагыйре Роберт Миннуллин белән хушлашу иртәгә. Иртәнге 10-нчы яртыда Галиәскәр Камал исемендәге театр бинасы каршындагы мәйданда булачак. Кеше күп җыелу сәбәпле медицина битлекләреннән булуына сорыйлар. Роберт Мөгаллим улын Казанның Яңа Бистә татар зиратында җирләячәкләр. Роберт Миннуллин лирика остасы, сәләтле шәхес, ватанпәрвәр кеше, мәхәббәт һәм сагыш шагыйре. Үзеннән соң ул нинди мирас калдырды? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстанда коронавирус йоктыруның тагын бер очрагы теркәлгән. Әлеге пассажир Россиягә Испаниядән килә, Казанга исә Мәскәү аша кайта. Хәзер ул табиблар күзәтүендә йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалана. Республика штабында әйтүләренчә, хәле канәгатьләнерлек, шул рәвешле Татарстанда теркәлгән авыручылар саны 11-гә үк җитте. Россиядә коронавирус йоктыручылар 1036 кеше, соңгы тәүлектә 196 яңа очрак теркәлгән. 3 кеше үлә. Барлык мәгълүмат stopcoronavirus.rf порталында туплана. Бүгеннән башлап исә илдә барлык халыкара рейслар туктатыла. Искәрмә бары тик читтә калган россияләрне алып кайту өчен генә каралган. Шул ук вакытта Казан аэропорты санитар контроль чараларын катгыйландыра. Роспотребнадзор хезмәткәрләре барлык пассажирларны да хәзерге вакытта тикшереп бара. Шик булган очракта йогышлы авырулар хастаханәсенә озаталар. Теманы Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Казанга ашып килүче пассажирларга контроль зур. Алар бер юлы ике җирдән тикшерү уза. Лайнердан чыккан вакытта ук тепловизор ярдәмендә һәркемнең тән температурасын үлчиләр. Соңрак шундый кагыйдә терминалның үзендә дә монда Роспотребнадзор хезмәткәрләре тәүлек буе кизү тора. Бүген Мәскәүдән очып килгән пассажирларның берсендә дә авыру билгеләре табылмый. Монда тикшерүләрне һәркем аңлап кабул итә. Боязнь есть всегда просто. Курку хисе бар инде ул, әмма сакланырга кирәк. Белгечләр нинди киңәш бирсә, шуны төгәл үтәү зарур. Многие не носят маски, хотя... Күпләр битлекләр кими, аны алуны да кирәксенми, ләкин беркемдә авыру юктырганмы, юкмы икәнен белмей. Катгый чаралар үз нәтиҗәләрен дә бирә. Тик санитар табиблар температурасы югары булган Россия кешеләрен ачыклаган. Самолет Таиландтан кайткан була. Вчера, например, мы встретили рейс из Пхукета. Кичә без Пхукеттан рейс каршы алдык. Анда 342 пассажир иде. Бортта йогышлы авырулар билгеләре булган 4 кеше ачыкланды. Алар барысы да шундук хастаханәгә озатылды. Роспотребнадзор хезмәткәрләре пассажирларның сәламәтлеге һәм иминлеге үз кулында булуын искәртә. Хәзер һәркем зур җаваплылык режимына күчеп, шәхси гигиена кагыйдәләрен төгәл үтәргә тиеш. Руслан Хөснетдинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус йоктырган пациентларны караучы табиблар атнасына 7 көн буе хезмәт куя. Республиканың йогышлы авырулар хастаханәсе табиблары шулай ди. Без алар белән Skype аша аралашабыз. Бүген элемтәдә монда эшләүче белгеч Айнара Айсина иде. Соңгы 1 айда аның эше ничек үзгәргән? Гаиләсе бу шартларга ни рәвешле карый? Сорауларны Рония Абдрахманова юллады. Айнара Айсина, йогышлы авырулар табибы, сәламәтлек саклау тармагында 2012 елдан бирле эшли. Инде 3нче елын республика йогышлы авырулар хастаханәсендә хезмәт куя. Ул хәзер коронавирус йоктырган дип шикләнелгән һәм диагноз расланган авыруларны дәвалый. Айнара Сериковна, исәнмесез, килеп чыккан хәл аркасында сезнең эш шартлары ничек булса да үзгәрдеме? В течение 2 недель мы были на карантине. 2 атна дәвамында без карантинда идек, шуннан башланды. Урамга чыгарга, хәтта бүлектән чыгарга да ярамады. Хәзер андый нәрсә юк. Diamond Princess пациентларын чыгарып җибәргәннән бирле эш режимы иреклерәк, чөнки нинди чир белән көрәшкәнебезне беләбез, эш көйләнгән. Сез кияүдә, гаиләгез, ирегез хезмәтегезгә ничек карый? Семья относится с пониманием. Гаиләм хәлне аңлый, һөнәремнең нинди әһәмиятле икәнлеген аңлыйлар, шуңа борчылмыйлар, проблема юк. Пациентлар янына кергәндә нинди киемнәр киясез? Все работают в одинаковых костюмах. Барыбыз да бер төрле чумага каршы костюмнар кия. Бу вазифаңа да, белгечлеккә дә карамый. Санитарка да, табиб та, шәфкать туташы да шуны кия. Эштәге вазифаларыгыз, бурычларыгыз үзгәрдеме соң? Обязанности, как они были у нас. Коронавируска каршы февральдә ничек эшләгән булсак, бурычларыбыз шул ук калды. Эш графигында гына бераз үзгәреш бар. Россиянең башка төбәкләрендәге хезмәттәшләрегез белән аралашып торасызмы? Тәҗрибә уртаклашасызмы? С коллегами, с которыми
которыми общаемся. Біз йыгышлы аурулар табиблары бер үк стандартлар буенча эшлибез. Клиник киңәшләр бер. Пациентларны карауда җитди үзгәреш юк. Дарулар, җиһазлар җитәме? В нашем стационаре, в нашем... Ярдәм күрсәтү өчен кирәк булган барлык әйберләр дә безнең стационарда, безнең хастаханәдә җитәрлек. Айнара Айсинаны җаваплы, билемле белгеч буларак бәялиләр. Март башында табиб Diamond Princess круиз лайнерыннан кайтарылган гражданнарга медицина ярдәме күрсәткәне һәм югары һөнәри осталыгы өчен Россия сәламәтлек саклау министрлыгыннан рәхмәт хаты белән бүләкләнгән иде. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. 600-дән артык кеше коронавирус тарату куркынычы булучылар исемлегендә Түбән Камага нәкъ шул кадәр кеше чит илләрдән кайткан, аларның һәммәсе дә игътибар үзәгендә, ләкин кагыйдәләрне үтәмәүчеләр дә юк түгел. Бүген, мәсәлән, Роспотребнадзор һәм полиция хезмәткәрләре аларны ачыклау максатыннан рейдка да чыкты. Теманы Илдар Сафиуллин дәвам итә. Здравствуйте. Дом находится, да? Паспорт можете показать свой, чтобы убедиться? Тәртип сакчылары документларны кот-кот тикшерә, Роспотребнадзор хезмәткәрләре сәламәтлек кешенең үзен ничек хис итүе турында кызыксына. 3 көн элек бу егет Таиландтан кайткан. За вами будут наблюдать, приходить медики, и на 10-й день у вас возьмут анализы. Аңа кирәк яракларны туган тумачалары китерә, эшне ул читтән торып өендә башкара. Там в Таиланде вообще разговоров даже нету об этом и... Мин Таиландтан кайттым, анда тып-тыныч, бернигә дә игътибар итмиләр. Монда шундый хәл булуына мин ышанмаган идем. Аннары туганнарым аңлатты. Һәммәсе дә карантин тәртибен үтәмәй. Бу көннәрдә чит илдән кайтучылар саны Түбән Камада 600-дән артык булса, 90 кеше 2 атна өйдә торуны кирәк дип тапмаган. Разные категории лиц есть, те, которые... Төрле категориядәге кешеләр бар, бәлки кемдер башка шәһәрдә, кемдер дачада, авылдадыр, карантин кагыйдәләрен шунда үтиләрдер. Һәр хәлдә өйләрендә булмагач без аларның исемлеген эчке эшләр идарәсенә җибәрәбез. Андый кешеләрне тиз генә табу җиңел түгел, ә бит мондый мәсьәләдә барысында нәкъ менә вакыт хәл итә. Мисал өчен, чит илдән кайткан кыз рейд барышында бүген ишеген ачмады. Россия хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин җәзаларны кырысландырырга кушты. Гади гражданнар өчен хәзер карантин кагыйдәләрен бозган өчен 40 000 сум штраф, юридик затларга 1 миллион сумга кадәр җитәргә мөмкин. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Карантины булу сәбәпле 15 апрельгә кадәр Татэнергосбыт оешмасы онлайн гына хезмәт күрсәтәчәк, әмма бу эш сыйфатына начар йогынты ясамаячак диләр. 500-дән артык хезмәткәр инде өйгә дә җибәрелгән. Гызырың булса, нишләргә? Вероника Гайнединова белеп кайтты. Эш көне башланыр алдыннан кулларны дезинфекцияләү һәм температураны үлчәү мәҗбүри. Саклану чаралары компаниянең барлык хезмәткәрләре эшендә бер төрле. Аларның бер өлеше инде өйдән эшли. На дистанционную работу из дома они сидят. Алар өйдән компьютерлар аша гына элемтәгә чыга. Бу якынча 500 кеше. Контакт үзәк тулы кешенә эшләп килә. Хезмәткәрләребез телефон аша барлык мәгълүматны бирә. Татэнергосбыт үзенең эшчеләре өчен менә шушындый күп кулланыла торган битлекләр тектерергә мәҗбүр булды. Алар 4 төрдә, 4 төс белән аерылган. Менә күрсәтелгән. Мәсәлән, менә бусы 8-дән 10-га кадәр киенә. Хәзер хезмәткәргә җиңел генә якын киләм димәм, дистанцияны сакларга кирәк. Башкаланың Павлюхин урамындагы офисында гына көнгә 500-гә якын кешене кабул итәләр. Мин привык монда килеп нетәргә түләргә. Шуңа монда гына түлим. Трак коммуналь хезмәтләр өчен түләү счетчик күрсәткечләрен, башка документларны тапшыру. Офиска килүчеләр өчен ишек янында ук тартмалар куйганнар. Барсын да шунда салалар. Татэнергосбыт халыктан килеп йөрмичә читтән торып сайт ярдәмендә мөрәҗәгать итүне сорый. Алар монда үзләренең потреблениеларын күпме кулланган, коммуналь ресурсларны күрәләр. Соңгы 2 айда күпме булганны бүлә алалар. Шулай ук алар барлык счет квитанцияларын түләй алалар, комиссиясыз һәм прибор учетларының показанияларын бирә алалар. 4 апрельдән 15 апрельгә кадәр предприятие барлык офисларында халыкны кабул итүне чикләй һәм онлайн гына эшләячәк. Вероника Гайнединова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Менә Чаллыда 6 оешма чикләүләр кертелүгә дә карамастан кальян тартучыларга хезмәт күрсәтүен дәвам иткән. Хәзер хуҗаларын административ җаваплылыкка тарту өчен материалларны Роспотребнадзор хезмәтенә юллаганнар. Чистайда да бер эшмәкәргә карата эш кузгатыла һәм аның кальян тарту урыны вакытлыча ябыла. Хәзер барлык шәһәрләрдә дә көн саен тикшерәләр. Әлбәттә, хәл ничегрәк соң? Тулырак Руслан Хөснетдинов.
Әлбәттә, полиция хезмәткәрләре белән сәүдә һәм кулланучылар хезмәте күрсәтү бүлегендәгеләр башта кафеларда җентекләп менюны тикшерә. Соңрак кальян тарталармы, андый хезмәт күрсәтеләме, шуны ачыклый. Нет, никогда не было. Мин монда 6 ел эшлим, әмма кальянның булганы булмады. Хәзер дә ул юк. 17 марттан республикада кальян тарту тыелган иде, чөнки ул вирус таратуның иң уңай усулы. Икенче урында да кагыйдә бозу теркәлми. В заведениях вот неделю назад, наверное, курил. Махсус үзәктә 10 көнлек тарткан идем. Ул вакытта барда әйбәт иде. Хәзер бу әйбер туктатылды. Кальян продукциясын сатучы кибеттә дә канун бозмыйлар булып чыкты, әмма халыкның кызыксынуын яшермиләр. Звонили, спрашивали, то есть... Өйгә кальян китерә аласызмы дип шалтыратып сорыйлар, ләкин без моның белән шөгыльләнмибез. Танышлар арасында да андыйлар юк дип җавап бирдем. Әлбәттә, рейдта полиция хезмәткәрләре 6 җирдә була. Кагыйдә бозу очраклары теркәлми. Кальян тартуга карата чикләүләр 15 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Әлбәттә, Руслан Хусудинов, Ангелина Хабибуллина, Илшат Бәхтиев, Яңа Гасыр каналы. Республика бюджетыннан түләнә торган пособие субсидияләрне автомат рәвештә 6 айга озынайталар, ягъни социаль яклау органнарына килеп торасы юк. Сездән башка гына эшләячәкләр. Бу март-апрель айында белешмәләрне яңартырга кирәк булучыларга кагыла. Пособие балалар өчен 16 яшькә, аннарсын дополнительная компенсация балалар бакчасына йөртү өчен ул әти-әниләргә түләнә. Шулай ук проезд өчен кем бүгенге көндә кызганычка каршы онкоболезнованиялар белән авырый автомат режимында без аларны 1 октябрьгә кадәр сезгә озынайтачакбыз. Мәктәп укучылары каникул тәмамлануга өйдә торып укуга күчәргә тиеш, әмма Татарстанда шундый гаиләләр бар, өйләрендә компьютер, ноутбук, кулакчалар кебек җайламалар да юк. Булар беренче чиратта аз киремлеләр. Мәгариф министрлыгы аларга ярдәм итәргә чакыра. Бүген үтенечне ишетеп, Республиканың Стендлы Ату Федерациясе президенты Сергей Демин Тәтештәге мәктәбенә килде. Классларда да, коридорда да бушлык һәм тынлык. Укучылар каникулда. Хәл яхшырмаса, өйдән генә укый башлаячаклар. Учитесь хорошо, парни. Девочки, вам это очень нужно. Вот, мы чем можем, будем помогать. Татарстанның Стендлы һәм Ядрәле Ату Федерациясе президенты Сергей Демин бүген үз мәктәбенә 3 планшет алып кайтып бүләк итте. Мәктәбеңә ярдәм ит дигән чара турында ишеткәч тә хатыным белән хәлебездән килгәнчә булышырга уйладык. Дистанцион уку кирәкле дип уйлыйм. Мондый катлаулы шартларда бигрәк тә. Барысының да мөмкинлеге юк, шуңа да Сергей Константиновичка бик рәхмәтлебез. Яңа планшет ияләренең берсе Кристина Гаждан. Кыз күп балалы гаиләдә үсә. 3 бер туганы бар. Мәктәптә уку барыбер икенче инде, әмма шулай тиеш булгач күчмиче булмый. Хәзер менә планшеты бар, дәресләрне шуның ярдәмендә әзерләячәкбез. Аз киремле гаиләләргә ярдәм итү өчен мәктәпләргә кулланылмый торган компьютер, ноутбук, смартфон һәм башка гаджетлар тапшырырга була. Дистанцион укуны тәэмин итү өчен интернет трафигы өчен түләргә дә мөмкин. Тәтештән Ройла Вәлиуллина, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның күп функцияле үзәкләре дә халыкны кабул итү тәртибен үзгәртә. 30 марттан 3 апрельгә кадәр алар алдан гариза язып, бары тик әзер документларны бирү өчен генә эшли. Оешмаларда бернинди яңа гаризалар да кабул ителми. Колл-центр исә гадәти режимда хезмәт күрсәтәчәк, телефоны экранда. ЮХИД идарәсендә дә хәзер транспортны теркәү, машина йөртү таныклыгын алыштыру һәм аңа имтихан бирү бары тик дәүләт хезмәтләре порталы аша алдан язылып кына башкарылачак. Юл транспорт хәрәкәтенә эләгүчеләрнең үзләренә евро беркетмә төзәргә киңәш ителә. Казан һәм Чаллыда теркәү үзәкләре гадәти режимда эшләячәк. Сораулары булучылар сайттагы номерлар буенча шалтыратып кызыксына дала. Татарстанда иртәгә узарга тиешле ярминкәләрдә оештырылмаячак. Бу президент Рөстәм Миннеханов карары. Ул коронавирус инфекциясе таралмасын өчен эшләнә. Монда нигездә өлкән буын йөри, алар чирне иң тиз йоктырырга мөмкин катлам булып санала. Шул ук вакытта хәзер кибетләрдә дә азык-төлек җитәрлек күләмдә штаб моны даими күзәтеп тора. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Казан халкы яшеллеккә сусаган. Агачлар әзрәк, конечно, агачлар күбрәк булса әйбәтрәк бит инде ул. Яңа утыртылган 8000 агач башкаланың кайсы урамнарында яфрак ярачак. Бу хакта Илгиз Шәкүров. Бер шалтырату җитәм, 5 минут дигәндә килеп тә җитәләр. Безнең батальонда 140 хезмәткәр. Росгвардиядә хезмәт итүче бөркет егетләрнең эшен Алия Хайретдинова да күреп кайтты. Бу язда Казанда 8000-нан артык яңа агач яфрагы ярачак. Шәһәрнең Бауманчиста декабристлар гомумән алганда 22 урамында яшь үсентеләр утырта башладылар. Агачлар төрле: тупыл, юкә, карагай, алмагачлар. Тупылларның үзенчәлекле төрләре сайлана. Теманы Илгиз Шәкүров дәвам итә.
Агачлар әзрәк, конечно, агачлар күбрәк булса әйбәтрәк бит инде ул һава бирә ул. Как җитә дип әйтеп булмый. Күбрәк кирәк, наверное. Город должен быть зеленым, город должен дышать, тем более мы в таком крупном городе живем. Башкала халкы шәһәрне тагын да яшелләндерүне тели. Бу атнада Казанда агач утырту эшләре башланды. Инде язын шәһәр урамнарында тупыл, юкә, карагай, алмагачлар яфрак ярачак. Шокырларны казыгач иске туфракны шунда ук алып китәләр. Инде аның урынына өр-яңа җир китерәләр. Җиңү проспектындагы трамвай юлы янында мамык таратмый торган тупыллар булачак. Алар киңлеккә түгел, ә буйга үсә. Шуңа күрә дә транспорт хәрәкәтенә комачаулар дип борчыласы юк. Агачлар тамыр җыя алсын өчен ашлама да сибәләр. Үсентеләр үзебездәге һәм Тула шәһәреннән кайтартыла. Аннан соң җай буе без аларга су сибәбез, карап торабыз агачларны. Агач яфрак ярганчы утыртып өлгерергә кирәк. Язгы утырту ул бик кыска вакытка туры кирәк. 1-15 бригада параллельно эшләп барабыз. Барлык эшчеләр дә битлек киеп эшли, илдәге санитар режим турында агач утыртканда да онытырга ярамый. Бер көнгә 100 агач утырталар. Эшләр 3 көнгә сузылачак. Димәк, Җиңү проспектындагы трамвай юлы буйлап 300 тупыл үсәчәк. Апрель уртасына кадәр Казанның 22 урамында 8 меңнән артык агач утыртылачак. Аннан соң башкаланы чәчәккә күмү буенча эш башлана. Илгиз Шәккуров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Росгвардияның ведомстводан тыш сак хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Татарстанда алар 2000 ярымнан артык. Алар бәйрәм вакытында да тыныч чорда да халык иминлеген саклаучылар. Көн-төн эшләүләренә дә карамастан үзләрен ябалыклар дип атыйлар. Ни өчен? Алия Хәйретдинова бер эш көнен алар белән бергә уздырды. Безнең эшебез авыр гына түгел, әле куркыныч та, һәм бүген без моны исбатлыйбыз. Киендереп бетерделәр, дөресен генә әйткәндә инде тын кысыла да башлады, чөнки менә бу киемнең авырлыгы 12 килограмм. Вот это сердце местной охраны. Ярдәм сораган барлык хәбәрләр нәкъ менә бирегә килә. Бу Яңа Савин районында урнашкан ведомстводан тыш сак хезмәте бинасы. Бер пульт 500 объектны күз уңында тота. На пульте внешней охраны. Ведомстводан тыш сак хезмәте пультына хәбәр килә икән, димәк, объектка һөҗүм итү мөмкинлеге бар. Экипаж кыска вакыт эчендә тиешле урынга барып җитәргә тиеш. Экипаж 2 хезмәткәрдән тора. Бүген мине дә үз иттеләр. Һәрбер төркем аерым урамнарны әйләнеп чыгарга тиеш. Көндез 9 экипаж эшләсә, төнлә 11. Экипаж хәзер тулы составта һәм без һөҗүмчене тотарга дип барабыз. Барып җитәргә 5 минут вакыт, юлда каршылыклар очраса, махсус ут сигналлар кушыла. Менә бүген дә безгә юл бирәләр. Хәбәр 6-нчы катта урнашкан фатирдан килә. Экипажның бер хезмәткәре баскыч буйлап менә, без лифт белән. Түбә аша качарга маташса, без аны тотып алырга тиеш. Әмма каракны ишек төбендә электерәбез. Совет полиция! Руки за спину! Хәзер дөрестән дә һөҗүмчене тоткарлыйлар. Миңа монда гына басып торырга куштылар, чөнки бу дөрестән дә тормыш өчен бик куркыныч. Бу егет артык каршы килми, әмма пычак белән янаучылар, сугыш чукмарлары да еш очрый ди сакчылар. Җинаять кылучыны полиция бүлегенә илтәбез. Мондый очраклар көнгә 20-дән дә ким түгел. Иң беренче яшь егетләрдә кирәклек үзенең белдерергә, үзенең чын ират итеп хис итәргә. Дөресен генә әйткәндә, һөнәрне алмаштыру көне бик тиз үтте һәм монысы бераз кызганыч. Хәзер ниндидер бер җиңеллек тоям, чөнки өстемдә авыр бронежилет та, авыр киемнәр дә юк. Һәм шунысын да әйтеп китәсе килә, менә бу егетләрнең эшен күреп, безнең тормышыбыз дөрестән дә сакта икән. Алия Хәйретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Киләсе атнадан инде дүшәмбедән үк безнең телеканалда ТНВ өлкәннәр өчен дип аталган махсус сәхифә ачыла. Максаты карантин режимында утыручы өлкәннәрнең күңелен күрү. Дүшәмбедән алып эфирда нинди үзгәреш көтелә? Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Әлеге бүлмәне телевидениенең йөрәге дип атарга була, нәкъ биредән әзер тапшырулар эфирга чыгару өчен җибәрелә дә. Шуңа күрә биредә идеаль чисталык булдырылган бер генә чит кешене дә бу бүлмәгә кертмиләр. Әлеге моментта безнең эфирда детский блок бар, балаларга мультиклар. Ә дүшәмбедән күбрәк өлкәннәргә йөз тоталар. 30 марттан көн саен иртәнге 11-дән башлап эфирда телевидение фондында сакланган ядкәрләр. Әлеге бүлмәдә безнең выпуск һәм программалар бүлеге урнашкан. Әлеге вазгыять белән бәйле безнең редакторлар архив тапшыруларын сайлар һәм программага кертәләр. Сәгать 1-дә
фондыбызда булган күп санлы спектакльләр, Камал театры, Шалды театры, Әлмәт театры. Концертлар, документаль фильмнар элекеге һәм бүгенге көндә актуальлеген югалтмаган тапшырулар. Күңелсезләнеп боегып утырмасыннар, авырлыкларны да, булган ширләрне дә җиңәрбез дип ышанабыз. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. Онлайн концерт куеп кына түгел, театраль премияны да онлайн тапшыралар. Бүген театр көнендә ел сайын уздырылучы Тантана премиясын тапшыру тантанасын тамашачы онлайн гына күрә ала. Ана Галискар Камал театры үз YouTube каналында трансляциялый. Хезмәттәшем Динә Хисаметдинова әлеге минутларда Камал театрында эшли. Динә, тамашачысыз үткән Тантана премиясы кемнәргә тапшырылды? Хәерле кич, Фәни, Сәйед Рөстәм дә бүгенге премия үзенчәлекле форматта үтә. Җиңүчеләргә килгәндә исә аларның кайсы берләре инде билгеле булды. Мәсәлән, дебют номинациясендәге бүләккә Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының артисткасы Гатауллина Ләйсән лаек булды. Иң яхшы эпизод роле дипломына Качалов театры артисты Скиданов Игорь лаек булды. Иң яхшы ир роле номинациясе Рафик Таһировка тапшырылды. Әйтергә кирәк, әлеге минутларда премияны онлайн меңләгән кеше карый. Камал театры трансляцияләрне моңарчы да үткәрде. Шуңа күрә коронавирус сәбәпле керткән карантинда да ул тамашачыга хезмәт куярга әзер. Әмма премияда тамашачы булмау катнашучылар өчен сәер күренеш. Әйдәгез барлык фикерләрне тыңлап үтик. Әлбәттә кыен. Безнең берни тәҗрибә юк андый форматта. Әле безнең үткәргәннән без булмады, үткәрмәдек менә без андый чараларны. Ләкин нишлисең, бөтен дөнья шулай яши, шул форматта. Һәм әлбәттә театрларда артистлар, театр җитәкчеләре көтә безнең нәтиҗәләрне, без нинди карар чыгарды. Премия быел 10-нчы тапкыр уздырыла. Әлбәттә, мондый формат тарихка кереп калачак. Әлегә шундый яңалыклар, Фәнис. Рәхмәт, Динә, турыдан туры эфирда минем хезмәттәшем Динә Хисаметдинова иде. Татар халкының әһәмиятле компоненты мишәрләр, белгечләр алар хакында ниләр сөйли? Бу турыда бездән соң эфирга чыгачак татарлар тапшыруында карагыз. Мәктәп мәдрәсәләр бездә 26 елга иң сыйфатлы мәгълүматны карасак, халык исәпкә алынган. Анда бераз гына бар мишәр, бераз гына бар типтәр һәм бераз гына бар крәшеннәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлегә менә шундый яңалыклар иде. Якыннарыбызга игътибарлы булыйк. Әти, әни, әби, бабай кебек өлкән яшьтәге якын кешеләрегезнең хәлләрен белешеп, шалтыратып торырга онытмагыз. Сәламәт булыгыз. Лира Фарм компаниясе сөт үткәргеч магистральләр һәм сөт саклагыч суыткычларны эшкәртү өчен махсус күбекләнми торган чистарту чаралары җитештерә һәм сата. Сөт сау, саклау һәм озату җиһазлары озак еллар хезмәт итсен дисәгез, Лира Фармнан кислоталы Лирасид һәм селтеле Лирасип чараларын кулланыгыз. Шушы препаратлар белән эшләгәндә сөтнең инде чисталыгы да яхшыра, аның сортмысы да яхшыра. Алар резина һәм пластик детальләрне бозмыйлар. Савым сайын сыланып кала торган, шуның белән кыйммәтле җиһазга зыян сала торган аксымлы майларны, органик һәм сөт ташы кебек неорганик матдәләрне эретеп чистарталар. Елга якын хәзер алар белән эшлибез. Нутуды нәтиҗәсе яхшы, теге бәясе дәгән 300-га чыга. Лира Фарм компаниясеннән Лирасип һәм Лирасип сезнең хуҗалык уңышка лаек. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләтелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда явым-төшемсез 8 градус жылы, төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы һава температура 11 градус, төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида сүрән көн 10 градус жылы, төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балташта яңгыр яву көтелми 12 градус жылы, көньяк көнбатышта Болгар Буай Чүпрәледә аязучан болытлы һава җылылык 11 градус, Чиста Нурла Томады Ширмешәндә 10 градуска кадәр җылы була. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмларны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава көндез 13 градуска кадәр җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы трекомыш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 66%. Җирнең магнит тыныч. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр.